Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Хызыр ТВ каналына тәмле булсын тапшыруына тагын бер тәмле ризык әзерләрбез. Аның өчен безгә ун кирәк булачак: сөт, атлан май, чүпрә, йомырка, һәм инде эшлеге өчен каймак, кара җимеш, сары җимеш, йомырка, шикәр кымы. Нәрсә әзерли икән дип уйлыйсызмы? Бу инде безнең каймак бәлеше була. Инде урысша әйтсәк, сметанник дип әйтәбез. Сметанник инде безнең каймак бәлеше слоеный була, катлам-катлам була. Шуңа күрә менә кара җимеш һәм сары җимеш кулланырбыз. Бисмилла рахман рахим, эшебезне иң беренче камыр басудан башлыйбыз. Менә инде сөт. Сөтне әзрәк йылытабыз. Камырына әз генә шикәр кымы истибез. Камырына әз генә шикәр кымы истибез. Һәм инде тоз салабыз. Бер йомырка сатабыз. Опа. Шылымса гына инде сөтне ясыйбыз, менә әз генә кулым белән температурасын тикшерәм. Кул пешмәслек температура безгә кирәк була. Менә сүндердек. Хәзер инде аңа шүпрә әстибез. Шүпрәне инде кипкән шүпрә әстәгсәгез дә ярый. Бер 20 грамм шүпрә әстибез һәм әйбәтләп болгатабыз. Шүпрә инде кайнар сөткә салсаң, шүпрә пешеп китә һәм инде камыр күтәрелми. Бүген без инде каймак бәлешен шундый кекусы формаларында пешерербез. Ул инде һәрбер кешегә айрымына бирелә, чәй ишкәндә бик тәмле, бик матур. Һәм инде без хәзер ын истибез. Бу бик тәмле каймак бәлеше була. Менә инде без элек инде каймак бәлешләрен тавада пешерә идек. Хәзер шундый кешегә дә җайлы булсын өчен, ашарга да җайлы. Менә шулай аерым гына, аерым савытларда пешерәбез. Камыры инде ул шундый әйбер, менә аны барыбер кул белән басып бетерергә кирәк. Мин әле менә тагын бераз ын истим. Һәм безнең май бар әле монда саласы. Ул бит инде безнең татар халык ризыклары. Иң беренче күңелеңне бирсәң, анарысың инде майын жәлләмәсәң, шул вакытта гына тәмле була. Хәзер инде майын салабыз. Менә шундый сары май.
теләге булган кеше. Сыек майда сала ала. Һәм инде мин кулым белән басып бетерәм камырны. Безнең әби кичкенәдән камыр басырга өйрәтте, тыкмаш басырга өйрәтте. Ул болай дип әйтә иде. Уңган киленнең тыкмаш басканнан соң савытында камыр ябышып калмый дигән иде. Менә шул әбинең әйткән сүзләре, балачакта әйтелгән сүзләр бит инде алар. Ул безне эшкә өйрәткән, әрәм итмәскә дә кушкандыр инде. Мин шулай да уйлыйм. Шулай басып бетерәбез. Менә ничек сауытның кырыенда бер дә ын да калмады, камыр да ябышмады, һәм инде ул менә кулга да ябышмый. Менә безнең камырыбыз әзер булды. Без инде мишебезне 180 градуска кадәр кабызып куйдык. Хәзер камырыбыз ял итә тора. Үзебез инде эшлеген әзерлибез. Без инде каймак бәлеше дип әйттек. Безгә инде әлбәттә бүген каймак кирәк булачак. Йомырка кирәк булачак. Һәм инде шикәр кымы белән ванилин. Менә хәзер без аларны Аллаһы буйырса әзерлибез. Каймак. Каймакка инде йомырка сатабыз. Шикәр кымы истибез. Һәм ванилин салабыз. Һәм әйбәтләп болғатабыз. Менә инде мин кекс формаларын әзерләп куйдым. Шундый матур кекс формалары. Мин ул кекс формаларын эзләп арып беттем һәм ниһаять таптым. Без инде һәрбер туган көнгә, юбилейларга, никах мәҗлесләренә һәм инде ашларга шундый һәрбер кешегә каймак бәлешен биреп, каймак бәлешен бирәбез. Шулай инде һәрбер кешегә каймак бәлешен аерым бирәбез. Җайлы, уңайлы, шул ук вакытта тәмле дә. Тора-бара бит инде һаман без эзләнәбез, уйланабыз, ничек иттереп җайлырак булсын икән диеп. Менә безнең инде каймагыбыз әзер булды. Менә инде безнең каймагыбыз әзер булды. Ан безгә кирәкме? Безгә хәзер менә шул кара җимеш белән сары җимеш кирәк булыр. Камырыбыз инде безнең әйткәнемчә әзерәк ял итә. Без инде кексның формаларын шулай майлап куябыз. Менә кекс формалары алар төрле була. Мин инде аларга тырыштым. Алар конус кебегрәк була шулай. Тебе кичкенә генә була, эскә табан шулай менеп китә ул җайсыз. Ә менә бу төм түгәрәк шундый матур кекс барлыкка килә анардан. Каймак бәлеше бик тәмле, бик матур. Бик яраталар аны безне дә үзебездә ресторанда. Бик яраталар. Мин инде күп вакытта
никах мәҗлесләрендә мастер-класс күрсәтәм. Нәкъ менә без инде ясыйбыз шундый каймак бәлешен, ул җиңел һәм шул ук вакытта тәмле дә. Һәм кунакларга яшь килен бәлеше дип чыгарабыз. Менә ничек безнең матур гына камырыбыз шундый күпердә. Хәзер инде без аны телемнәргә бүләбез. Менә бу савытка бер 30 грамм алабыз камырны. Мин инде аны шулай кулым белән генә алам. Менә без инде бүген шулай 5 дәнә генә ясыйбыз. Менә шулай җайлап, без инде аны кекс формасына камырны төшерәбез. Ул аның арасын үзенең җайын ала. Менә шулай куябыз без аны. Әле Алла бирса, татар халык ризыкларында күп пешерербез. Ходай Тәгалә исәнлектән айырмасын. Шулай телевидение, хызур телевидениесе каналларында тәмле булсын рубрикасын карарга Ходай насыйп булсын һәр берегезгә дә. Менә бик кирәкле канал ул. Менә шулай. Бишесен дә шулай. Менә бу каймак бәлешен пешерергә ярты сәгать вакыт җитә. Менә инде без камырны җәйдек. Бу безнең сары җимеш. Сары җимешне ит тарткыш аша чыгарабыз. Шикеркемә истебез. Һәм без аны шулай каймак астына җәеп калдырабыз. Менә сары җимеш булды бу. Бер икесен сары җимештән ясарбыз. Кара җимештән дә шундый әшкелтем тишкелтем бик тәмле була. Менә икесен сары җимештән ясый гәле, икесен инде кара җимештән. Шулай куйырак ясарга кирәк. Әгәр инде сыеграк булса, ул инде ашаганда җайсыз була. Менә шулай куйырак чыгарып, кара җимешне дә нәкъ шулай ит тарткыш аша чыгарып, башта инде әз генә пешереп алырга кирәк. Һәм ит тарткыш аша чыгарабыз. Хәзер бит инде төрле конфитюрлар белән эшлиләр. Менә мин һәр вакытта да натураль продуктлардан әзерләргә яратам. Без инде шулай идәнгән, иң беренчедән ул бик тәмле. Конфитюрга нәрсә салганны белмибез бит инде без. Менә мин шулай. Миңа әле улым бер вакытны әйтә. Әни, кара җимеш белән, сары җимеш белән эшлисең, берәрсенең теше сынса,
Син бит стоматологка акча түлә яшәексең, тишен ясаткан өчен дип әйтә. Мин әйтәм, әлегә кадәр Алла саклады, моннан соң да саклар дип әйтәм. Менә шуңа күрә мин инде шундый натураль продукт үзе әйбәт бит инде ул. Менә шулай кара җимеш белән сара җимешне менә шулай иттереп салдык. Менә хәзер инде өстенә каймагыбызны салабыз. Рахман рахим, менә шулай. Каймакны салдык. Хәзер инде алага тапшырып кайнар мишкә куябыз. Бисмилла рахман рахим. Йөрем 5-30 минут көтәбез. Менә инде безнең студиябызга бик тәмле исләр таралды. Ризыгыбыз әзер булды. Без аны хәзер инде мичтән чыгарабыз. Менә карагыз әле. Нинди матур шундый. Эрелеп тулып пеште. Кайнар икән. Кул пеште. Хәзер инде моны чыгарырга кирәк безгә. Безнең инде бүген суңаның көтеп торырга вакыт юк, вакыт санаулы. Шуңа күрә кайнар киеп без аны табанга бирәбез. Менә. Тырыштык китәй. Тагын берсен куйыкмы? Матур иттереп, менә бу кешерәк тәлинкәдән күрсәтим әле мин сезгә. Менә ничек матур иттереп ул. Шундый фигуралы. Матур пешеп чыкты. Сметанник камырын әзерләү өчен 2 стакан сөт, 1 йомырка, 100 грамм атлан май, 1 чәй кашыгы чүпрә, тоз һәм 2 стакан он таләп ителә. Эшлек өчен 400 грамм каймак, 3 йомырка, 1 стакан шикәр комы, ванилин, кара җимеш яки эрек кирәк. Менә инде каймак бәлешен шулай тәмле иттереп чәй белән бирәбез безнең татар халкы бит инде ул. Мәтрүшкәләп, тәмле бетнекләр белән чәй ише. Мин дә шулай бетнек яфрагын чәйгә салып җибәрим әле. Һәм инде каймаклы, кара җимешле, сары җимешле бәлешебезне табынга бирәбез. Илләребез тыныч, гаиләләребез инде имин булсын. Бәрәкәтле гомер телим сезгә. Ашларыгыз, чәйләрегез тәмле булсын.